Беренче тапкыр шушы МФЦга килдек. Аллага шөкер, менә сайлауга килдек. Иртәнге чәйләре эчсеннәр тамашачылар. Һәм дә ләкин шушында утырган кешеләр, эшләгән кешеләр. Бик зур рәхмәт барыгызга да. Мин Габдулхакова Гөлнар, беренчеләрдән булып, бүгенге көндә сайлауга килдем. Илебезнең киләчәге өчен тавыш бирәм. Сез кем буласыз? Мин Тухватуллина Светлана. Менә иң беренчеләрдән булып сайлау участогына килдек. Менә быел бит инде яңа юллар, яңа юлда беренче тапкыр шушы күп функцияле үзәктә сайлыйлар. Бик уңайлымы бу сезнең өчен? Бик уңайлы, менә иртән эшкә киткәнче килдек үзебезнең сайлау участогына. Бик әйбәт булды бу МФЦ. Без алтынчы балалар бакчасында эшлибез. Беренчеләрдән булып шушы үзебезнең күп функцияле үзәккә килеп, үзебезнең тавышыбызны биреп кайттык. Менә уңайлымы шушы яңа юлда үзегезнең сайлау участогы булу? Бу бит инде беренче тапкыр сезнең, әйме? Әйе, бу без Әле беренче мәртәбә киләбез. Монда инде бик күп төрле концертлар оештырыла. Без инде шушы сөенәбез инде шушындый матур үзәк булганда, без шушында йөрибез дип хыялланабыз. Сегодня каждый из нас может решить свое будущее. Я желаю всем благополучия и процветания. Бүген без Яңа ел бистәсендә 508 нче сайлау участогында. Менә э, былтыргы э, елда инде шушы мәдәни үзәк ачылды. Федераль программа буенча менә бүгенге көндә участок безнең беренче тапкыр шушы матур мәдәни бинада эшли башлады. Халык бик актив күренә, э, бик матур гына киләләр. Менә без бүген үзебезнең Аллага тапшырып, үзебезнең сайлау эшен башлап җибәрдек.